Hayırlı kеш, исәнмесез Саба дулкыннары телевидениесын караучылар. 4 август җомга кичендә атна информацион программасын башлыйбыз. Безнең бүгенге чыгарылышта. Җәйге каникуллар тамамланырга бер айдан азрак вакыт калды. Мәктәп укучыларны каршы алырга әзерләнә. Авыл хуҗалыгында урып җыешлары белән бер рәттән яңа объектларда сафка баса. Безнең иҗат төркеме Туган як җәмгыятендә эшләде. Алла бер, диннәр төрле. Бу атнада православие дине вәкилләре Завод Нырта авылына җыелды. Түгәрәк уеннар, капка төбендә кич утырулар, халык җәйнең тәмен белеп, гырыф-гадәтләрне яңарта. Атна барышында районга Бердәм Россия партиясе депутаты Россия Дәүләт Думасында мәдәният эшләре буенча комитет рәисе Ямпольская Елена Александровна килде. Депутат районда эшләп килүче мәдәният учакларында булды. Эшнең торышы белән таныштым. Елена Александровна Бердәм Россия партиясе әгъзалары белән очрашты, аларның сорауларын тыңлады. Саба муниципаль район мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин депутаттан Иштуган авылы мәдәният йортын һәм аның тирә-як мәйданын ремонтлауда, Нырты авыл мәдәният йорты җитәкчесе Гөлия Гафарова авылга мәдәният йорты салуда булышуын сорадылар. Шулай ук Елена Александровна Сабадан эшмәкәр Фәрит Вафинны кабул итте. Не зря пришла директор Дома культуры из села Большие Нырты, где необходимо, ведь совсем старенький Дом культуры, конечно, 70-х годов, щитовой, ну понятно, что это уже не подлежит никакой ни реконструкции, ни капремонту, нет смысла даже выбрасывать на это средства. Если еще вдобавок в этом селе будут ухаживать, воспитывать, растить детей с ограниченными возможностями, то, конечно, необходимость культурного центра, где они бы в том числе могли развиваться и компенсировать какие-то вещи через художественное творчество, через занятия спортом, это, конечно, абсолютно необходимо. Поэтому я заявку на строительство многофункционального культурного центра обязательно поддержу для села Большие Нырты. Обращусь с этой просьбой в Министерство культуры Российской Федерации, надеюсь, нас поддержат. И то же самое с селом Иштуган. Тоже необходим ремонт Дома культуры, но там наоборот, как раз Дом культуры очень капитальный, там требуется, я так понимаю, ремонт достаточно небольшой, но надо дренировать, осушать участок. Я вижу, что у вас здесь в этом районе грунтовые воды действительно очень близко. С одной стороны, в этом есть плюсы, с другой, конечно, есть и минусы. Затапливает, это никуда не годится. Тоже, соответственно, эту заявку на капремонт я обязательно поддержу. Есть основания у меня надеяться, что на будущий год и на ближайшую трехлетку плановую бюджетную Татарстан получит дополнительные средства на ремонт сельских домов культуры. Нам удалось этого добиться и в минувшем году есть у нас в этом плане достижения. Так что я надеюсь, что вот Иштуганский Дом культуры как раз эту сумму, надеюсь, заберет и сможет привести свою территорию в порядок и там сделать тот ремонт, который им необходим. Республикада мәгариф тармагында барлыгы 7 программа гамәлгә ашырыла һәм бу елда да мәктәп ашханәләрен ремонтлау, җиһазлау буенча республика программасын үтәү дәвам итә. Әлеге программа нигезендә быел районыбызның Олышыңар, Явылыштау мәктәпләренең ашханәләре ремонтлана, аларга яңа җиһазлар куела. Август айы мәктәпләр өчен бик җаваплы вакыт. Һәр көне яңа уку елы башланырга да озак вакыт калмаганын искәртеп тора. Явлаштау урта мәктәбендә дә яңа уку елына әзерлек тулы куәтенә бара. Быел биредә февраль аенда ук азык-төлек блогында ремонт эшләре башланып киткән. Иң элек склад бүлмәләре заманча таләпләргә туры китереп эшләнгән. Бүгенге көндә исә яшелчә, ит ризыклары эшкәртелә торган бүлмәләргә җиһазлар урнаштырыла. Мәктәп ашханәсе 45 укучыга исәпләнеп, яңа өстәл, урындыклар да кайтарылган. 2022-2023 уку елында Явлаштау урта мәктәбе ашханәсенә капиталь ремонт кертелде. Печи блокның сынары ремонтланды, яңа ишекләр куелды, идәннәргә плитка җәелде. Яңа җиһазлар да кайтарылды, электр плитәләре, электр мясорубкалар, электр бәрәңге ыстырткычлар, яңа суыткычлар, ашу өстәлләре һәм утыргычлар. Әлеге ремонт 3 миллион 820 мең сум тәшкил итте, ремонтны ПМК 159 организация башкарды. Мәктәбез ашханәсе 45 укучыга исәпләнгән, укучыларыбыз көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тукланалар. Укучыларның туклану өчен Россия Федерация бюджетыннан 1 балага 55 сум, 50 тиен район бюджетыннан 15 сум бүлеп бирелә. Башлангыч сыйныф укучылары, шулай ук күп балалы яки мохтаҗ гаиләдәге балалар бушка тукланалар. Яңа уку елында укучыларыбыз яңартылган чиста ашханәдә тукланачаклар. Моның өчен дәүләт һәм район җитәкчеләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.
Мектеп ашханелерин капиталь ремонтлау программасы азык-түлек блокларында ремонтлау эшләрен генә түгел, заманча җиһазлауны да күздә тота. Аш-су пешерүчеләр һәр яңа производство җиһазына сөенәләр. Ремонт әле бетмәгән, алар эшләргә уңайлырак булачагын, барсы да җайлы итеп эшләр өчен уйланылган икәнлеген билгеләп үтәләр. Яңа электр плитәләре, ит тарткычлар, һәр төр продукция өчен махсус суыткычлар, стеллажлар да хезмәтне заман таләпләренә туры китереп алып барырга мөмкинлек бирәчәк. Быел безнең Аллаһка шөкер мәктәптә столовойда ремонт үткәрелде. Быел без балаларны инде бик заманча җиһазландырылган ашханәдә ашатачакбыз. Менә өстәл урындыклар, яңа плитәләр кайтты. Ике бүлмә яшь шешә бүлмәсе җиһазландырылды. Яшь шешәләр, җиләк җимешләр өчен, сөт продуктлары өчен яңа холодильниклар кайтты. Яңа уку елын быел 70-тан артык баланы ашатачакбыз. Алла бирсә инде менә балалар бакчасында йөрүче балаларга дагы шушында ук әзерләнелә инде ашау. Менә плитәләрне эшләтеп карадык инде. Әле мясорубкаларны, бәрәңгә чыдырган машиналарны әле аларын эшләтеп карамадык. Җайлы булыр дип уйлыйбыз инде. Ашханәдә балалар бакчасына йөрүче сабыйлар өчен дә ашарга әзерләнә. Аларны тәмле ашлары белән Тәслима апалары Сабирҗанова сыйлый. Балалар бакчасына йөрүче нәниләр мәктәп укучылары өчен ашарга әзерләү өчен шартлар, ремонт алга барган саен тагын да яхшыра бара. БМК 159 оешмасы эшчеләре Илдар Хәсәнов, Руслан Әскәров бу көннәрдә ашханәдә су тоташтыру, юынтык суларны чыгару торбаларын киләү белән мәшгульләр. 3 миллион сумнан артыкка төшәчәк ремонт эшләрен яңа уку елы башланганчы төгәлләү планлаштырыла. Әлеге программа нигезендә Олы Шыңгар урта мәктәбенең дә ашханәсе ремонтлана һәм җиһазландырыла. Эшле кеше, ашлы кеше ди халкыбыз. Авыл җирендә эшсез тору мөмкин дә түгел. Басуларда урып җыю эшләре дәвам иткәндә, Шыңгардагы Туган як ачык акционерлык җәмгыятендә сыерлар өчен торак төзелеп килә. Исәпләре ноябрь аенда комплексны файдалануга тапшыру. Тулырак диләре Җаббарова хәбәрендә. Район җитәкчелеге белән киңәшләшеп, әлеге торакны эшчеләргә уңайлы шартлар тудыру максатыннан 10 майда төзи башлыйлар. Хуҗалык җитәкчесе Фәргать Сәүбанов Алабуга, Күкмара районнарындагы фермаларны карап, тәҗрибә уртаклашып кайта. Күңеленә күрше районның Урал хуҗалыгындагы комплекс ошый һәм Орчадагы Союз строй компаниясе белән килешү төзелә. Төзелешне нәкъ менә алар алып бара. Төзелеш бөтен чыгымнары белән, бөтен оборудованиесен 170 миллионга төшәчәк алларса. Бүгін дә шул әле бик акча түләмәдек. Рәхмәт шушы компанияга. Бүгін дә алар акча түләмәгән дип тормыйлар. Бүгін дә эшне дәвам итәләр. Безнең бу көннәрдә бара шундай кредит алу эше. Алла бирсә, кредитны алачакбыз. 10 көннән кредит биргә дип безгә инде шандырдылар. Инде ноябрь аенда без Алла бирсә, шушы комплексын бетербез дигән исәптә торабыз. Бүген хуҗалыкта безнең 1800 баш тәрек бар. Шуның 620-се савын сыерлары. Бүген дә без һәр сыердан 20 литр сөт савып алабыз. Бүген дә Аллаһка шөкер, кармаларыбыз бар. Әле безнең узган елгы кармалар яңа хат җитә. Шуның там без безнең киләсе елда кармаларга ихтыяҗлык булмас дип уйлыйм. Фермаларга илтә торган юл плитәләрен районыбызның ПМК мелиорация оешмасы махсус программа нигезендә салып биргән. Яңа торак төзелгәч, үзләрендәге малларга өстәп буаз тоналар сатып алырга телиләр. Бүгенге көндә Киров өлкәсе белән шул хакта сөйләшүләр бара. 504 башка исәпләнгән комплекс төзелә торган җирләр тулысы белән рәсмиләштерелгән. Бер юлы 48 баш сыерны саварга мөмкинлек бирүче саву залы да эшләнә. Ул кеше әзер кирәк булачак безнең Алла бирсә. Бунда барлыгы 7 сыер савучы, 2 оператор, 1 охранник, 2 трактор, берсе карма катерга, берсе тиесне шара, шушындый безнең көчләр җитәчәк дип уйлыйм мин. Бүгенгә монда безнең туристлар навоз сборниктан алыначак инде, цистерналардан түгеләчәк. Алга таба инде лагуны без салачакбыз, шул лагуннардан без турбалар белән басуларга тартачакбыз дисәң Алла бирсә. Алга таба 1000 башка исәпләнгән торак төзү уйлары да бар.
Яңа комплекста сыйырлардан югары сыйфатлы продукт алу хыялы тормышка ашсын. 2 август көне православие дини вәкилләре Завод Нырта авылындагы Петр һәм Павел апостолларының 30-нчы елларда ук эшләүдән туктаган храмы янына җыелды. Чарада мәртәбәле кунаклардан Казан епархиясының миссионерлык бүлеге рәисе Александр Ермолин, аның урынбасары Александр Данилов, Кукмара округы протоиерее Сергей Елисеев, Шәмәрдән авылы чиркәве настоятеле иерей Артемий Петров бар иде. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человека любит Бог, и си тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно во веки веков. Аминь. Завод Нырта авылында бүгенге көндә унлап рус милләте вәкиле гомер кичерә. Петр бер идарә иткән елларда күбесен руслар тәшкил иткән авыл бакыр чыгару белән шөгыльләнгән. Биредә зур завод эшли. Авылның исеме дә шуннан килеп чыккан. Кыйммәтле казылма Екатеринбургка озатыла. Дингә каршы пропаганда алып барылган елларда храмның эшчәнлеге туктатыла. Төрле елларда ул мәктәп, картлар һәм инвалидлар йорты булып хезмәт күрсәтә. Хәзер исә наша задача, миссия – это проповедь о Христе тем людям, которые пока еще в Христа не верят. То есть это могут быть неверующие люди, либо те верующие люди, которые когда-то в свое время крестились, но в храм не ходят, и то есть их нужно все-таки сподвигнуть тому, чтобы они начали жить религиозной жизнью. И наша задача сегодняшняя, то есть мы ездим уже на протяжении долгого времени по заброшенным и восстанавливающимся храмам нашей епархии. Они бывают очень разные. Бывают вот такие заброшенные, бывают места, где, например, люди служат где-нибудь в каком-то домике или еще где-нибудь. То есть наша задача помочь той небольшой общине, которая есть из местных жителей. Мы приезжаем, раздаем Евангелие, раздаем богослужебную литературу, мы стараемся всегда помочь им с какой-то литературой, с текстами и так далее, и всегда стараемся помочь им как-то возродить, обновить свою именно литургическую жизнь. То есть мы не строители, наша задача как раз помогать в формировании тех местных приходских общин, которые есть. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Царю небесный, утешителю души. Гыйбадәт кылырга Шәмәрдән, күрше-тирә авыллардан, Кукмара районында яшәүчеләр килгән. Күбесе храмны яңадан торгызырга, бу эштә булышлык күрсәтергә кирәк дигән фикердә. Сам из Молдавии, Гагаузия. Вот 37 лет уже как в Кукмаре живу. Да, у меня жена татарка, мусульманка. Я православный. У нас в семье все нормально, хорошо. Она свои традиции, у меня свои. Она мои уважает, я ее. И мы общий язык находим. У нас дети, уже взрослые, внуки. Вот я уже у отца Сергия в храме служу уже много лет. Очень стараемся, помогаем. Здесь тоже вот храм желательно, потому что чтобы люди вот не ходили в клубы, там курили, драки или что-то. Но ведь православный храм, даже и мечеть, все, она собирает людей, там совсем человек по-другому начинает жить. Он жизнь собирается, он более собранный, плохого меньше становится. Вот, я надеюсь, что здесь тоже храм восстановится, все будет нормально. Мы тоже будем всегда приезжать, как-то поддерживать. Я сама искренне и наши односельчане рады, что здесь откроется либо храм, либо часовенка. Вера людей спасает, вера людям дает надежду на будущее, на хорошую жизнь. На это нужно и верить, и надеяться. И вместе с этой верой, вместе с восстановлением этого храма или восстановлением даже часовенки будет преобразовываться наша деревня. Она пойдет на лучший, правильный путь. Вот все, что я хотела бы сказать. Люди, верьте, каждый по своей вере, но люди должны верить. Вера, она человека делает богаче душой, сердцем. Люди, верующие люди не смогут делать ни себе, ни кому-то другому плохое. Верьте, люди, а мы будем верить, что у нас будет либо часовня, либо будет храм. У меня корни здесь, сама здесь, конечно, бывает только времени от времени, как дачник, но вот все же я искренне рада. Соба районында нибары бер генә чиркәү бар, һәм ул Шәмәрдән бистәсендә эшләп килә. Райондагы халыкның 3% православие дине вәкилләре. Ходай бер, диннәр төрле. Аллаһ йорты күбрәк булган саен, халыкның да бердәмлеге көчәя.
Теләші районы Баландыш ауылы Сабан туйы майданында түгәрәк уен плюс Теләші газетасы бәйрәме булып узды. Район газетасына язылышчылар арасында лотерея уйнатылды. Иң зур бүләк бузау иде. Бәйрәм башланыр вакыт җитте. Майданның төрле якларына сәүдәләр белән килүчеләр тизелгән. Ниләр генә юк монда. Җаның теләгән һәр ризыкны табып ашый аласың. Балаларга уен майданчыклары, фотозона булдырылган. Шунда ук районның төрле авылларыннан килгән фольклор ансамбльләре чыгыш ясарга әзерләнә. Теләші районында татар, рус, крәшен халкы дус тату бердәм яши. Бәйрәмнәрне дә бергә үткәрәләр. Майдан уртасындагы үйем-үйем бүләкләр район газетасына язылучыларга, уеннарда катнашучыларга әзерләнеп куелган. Әйе, бүген бирегә кунаклар да бик күп чакырылган. Район хуҗасы үзе дә килгән. Хәбәр керде. Газетаны бер генә чыгарырга дип. Мен башка бу яшел суккан шикелле булды. Бер ничек тә бер генә булды. Атна 2 мәртәбә булды һәм булачак. Һәм инде аның менә үзенә күрә шундый чаралары бар. Редакторыбыз яшь, бик өлгер дип әйтәсем килә. Алга таба тиражның 1000-дән дә киметмәсе өчен төрле чаралар уйлап таба. Хәтта инде менә лотерея дип сөйләшәбез. Бузауга кадәр барып җиттеләр. Менә шушы түгәрәк уенны 2 ел уздырабыз, алдагы елларда уздырачакбыз. Бигрәк тә бу безнең милли уеннарыбыз, гырыф-гадәтләребезнең иченә кертеп, бу Сабан туй түгел, әлбәттә бу. Эш шундый үзенә күрә, чакырда күрше-тирә районнарны, шулай татмый дине. Миңа калса, бергәләп безнең язучыларыбыз белән, пресса белән, шулай ук анда эшләүчеләр белән бергәләп яшәргә кирәк. Халыкка үз вакытында оператив мәгълүматларны җиткерергә кирәк. Бүген район газетасын зурлыйлар, аны данлыйлар. Район ел язмасына язылырга чакыралар. Бүгенге булгавыр заманда игелекле, кирәкле, мөһим эшне башкара алар. Халыкка кулга тотып укый торган район газетасы гадел, дөрес, җанга якын басма кирәк. Менә аны саклап калу өчен шушындый бәйрәмнәрне үткәрү бик күркәм эш. Узган елда шушы форматта түгәрәк уен форматында Баланш авыл җирлегендә ясаган идек. Быел дагы шул форматны дәвам итәргә уйладык. Халыкка әз булса да бәйрәм рухы тудырып, халыкны әз генә ял иттереп, газетага яздырып, һәм инде төп бүләгебез безнең язылучылар арасында бузау, аны уйнатып, төрле күмәк уеннар, милли уеннар белән шушындый бәйрәмнәр оештырырга булдык. Минем бик зур рәхмәтем әйтәсем килә үзебезнең Татмедиа акционерлык җәмгыяте җитәкчелегенә, Садыков Шамил Мөхәммәтовичка һәм шулай ук безнең Теләче муниципаль район башлыгы Хазипов Нәҗип Накыйповичка, чөнки аларның ярдәме, аларның теләктәшлеге белән генә без бу чараларны уздырып киләбез. Алга таба да булар инде дәвамлы булыр дип ышанып калабыз. Казаннан блогерлар рәсемнәре төшерелгән зур мотор автобус килүе дә күңелгә хуш килде. Ялкын журналы мөхәррире Илназ Фазуллин җитәкчелегендәге блогерлар майданга бик тиз таралдылар. Монда яшьләргә үзләрен блогерлык юнәлешендә сынарга өйрәтәбез, аларга төрле белемнәр бирәбез. Һәм безнең командада бүгенге көндә Татарстанның иң популяр блогерлары, Татарстандагы татар милләтен, татар мәдәниятен күрсәтә торган безнең Илнар Идрисов, Павел Александров, шулай ук безнең татар егетләре бар монда блогерлары, Ильяс Гадиловлар. Без күп. Бүген безнең мәгълүматта бер өлешебезгә килде. Блогерлык ул безнең эшебез, чөнки блогерлыкка мин бик күп вакыт сарыф итәм түгел инде. Бик күп вакыт үзелә итәм, чөнки без блогерлар телефонда постоянно утырабыз, безнең монтажда телефонда бит инде, сценарийларда бөтенсе телефонда, съемкада телефонда, безнең бөтен тормышыбыз шул телефонда, и шуңа күрә мин телефонда бик күп утырам. Бәйрәм, җыр, бию, төрле уеннар белән үрелеп барды. Майдан буш тормады. Лилия Хайруллина, юмор остасы Алмаз Хәмзиннәрнең чыгышын халык бик тә ошатты.
Bugünümüze bağınmış Ulu şırgan şarkılarına Dəştiğimden kaderle yakın dostlarına Qora Şirma apaların birleştirilgan Mileşkey folklor ansambli kiş bo'yi jir so'zdi. Beyramga Tat Media'nın Opas, Qoybish, Soba, Pitresh rayonlarındagi filiallari yetakchilari da chaqirilgan edi. Bugün Tireşi rayonunda matbuatga donjirlana. Men özüm Qoybish rayonundan eligi bayramga oshqinib, şadlanıp keldim. Ne işin degende Qoybish bilan Tireşi rayonlari olar 1991-yilda uyushdi. Şu yıllar içinde Tireşi şu kadar tanımaslık bo'lib o'zgargan. Tireşi territoriyasına kelip kürüge, anın bir yağında otlar bik köp yürüyor. İkinci yağında igen basuları. Tireşi gazetesinin dostları bik köp iken. Mine olar bugün şu bazı gazete okuşlarını jiyip lotereyi oynattılar. Bu da halkını yoratı, gazete okuşlarının sonun arttırı maksatında işlenetirgen iş. Matbuatga yazılığız. Tireşi gazetesini yoratıp okuyağız. Matbuatsız halk, qora halk zoruna qira olmay. Qılğalıyla hem tuqaylı tatar. Matbuatsız hiç de tura olmay. Ne bugün big motor bayram, Balandaş avulun eli birinci koruvum. Avul yerliginde, ondan sonra rayon gazetesi bile uzdurulgan şunday motor bayram. Bara Tireşi gazetesine tilisip kile umuşlar, okuşları köp bulsun, onu yaratıp okusunlar, hem uzun ömürlü bulsun. Tugarek oyunda şalgı bilen pişen şabu, qodak qağı, millik beylev kibik oyunlarga da keng maydan berildi. Sibir yarışında qatnaştım, hem de birinci orunu aldım. Men bu birinci orunu alganıma bik şad. Meni şu aytып hürmetleyen için kollektivga rahmet. Eligi millikler Soba rayonundagi qortlar yurtuna ketashak. Bulaklar ilashindi, buzov iyasine ketdi, quyanni da quvib tutdilar. Bayramni jirlab, biyib uzdirdilar Tilashada. Ko'plarning shusha minutda Tilashi gazetesine yozlasi 2-yilga bu o'yinda buzov otasi kelib qoldi. Qopqa tübünde kişki uyun Hümeyre Qunaqlar Daşı Ilıyazda şuşu isimde zor bayram bulubuzda. Halkımızın milli tradisiyaların devam etü ıgırıf gadetlerini yoğadan qaytaru maksatından uyuşturulgan bayramga her kim tilep kildi. Qopqa tübünde kişki uyun Hümeyre Qunaqlar Daşı Ilıyazda şuşu isimde zor bayram bulubuzda. Halkımızın milli tradisiyaların devam etü ıgırıf gadetlerini yoğadan qaytaru maksatından uyuşturulgan bu şara her kimnin ko'nglina xush keldi. Ana şulay, uramdan garmonlarga qo'shilib, jirlab keleler umrzayalılar. Olarni Hümeyre apa bilen Minnehmet abi Galiyullinlar üz qopqa tüplerinde qarşala. Bugün kiş oturup bulaşak. Hayırlı kiş, hürmetli ağıldaşlar, dostlar, tuğanlar, kelgen qonaqlar. Siz bilesiz, Respublika ko'lamida bizning 2020 yıl Milli Medeniyet hem Guruh Adetler yılı ittirip kabul etildi. Buna şuşu oңайdan, Mena Medeniyet Yurtu direktörü keldi, müracaat etti. Hümeyre apay, ayda sizde Qopqa tübü beyremi o'tkarigali dedingdi. Şundan so'ng men deganingda yarar, birga o'tkaribmiz, birga deb ona rizalıq berdim. Ilyas xalqi bek ishchan, bek tirish, bek birdam xalq. Biz xalq bilan birdam bo'ldik. Agarda birga ishlamasak, birdam bo'lmasak, bunday ishlar, bunday sharalarni o'tkara olmagan bo'lar edi. Bek zo'r etib rahmat har barchag'izga. Mana keldigiz bayram ko'ngilli bo'lar. Dertli jirlar, ko'ngilli biyular bilen bayram devam etdi. Barmaqlı da oynadılar. Zaliyem seni siyem, lakin sen riza tugel, lakin sen riza tugel. Ularga riza bo'lsam da toshlarga riza tugel. Bir barmaq gitti, Allah'a şükür.
Sarı sandım işlerinde sarıma yürüdüler, sarıma yürüdüler. Eyde dostum kavşağında barıbır yürüdüler. Gülbanu da şitte kalmadı. Үз ширатын күтіп тұрған сірлі сандық ішіне салынған яңа бәрәңгі де үз хужасы қолына көшті. Яңа бәрәңгі. Батаған шырып алабыз. Яңа бәрәңгі. Бәрәңгіні көрмей қаласыз бей сандық ішіндегі. Бәрәңгі шықты сандық ішінен. Галош киіп те егірді ұлы язлылар. Халык тирә күрше авыллардан да күп җыелган иде. Мондый кичке уеннарны татар халкы гомер-гомергә яраткан, үз иткән. Мен шушы Уяз авылында шушындый матур бәйрәм буласын ишеттем дә, мин дә шушы бәйрәмгә килергә булдым әле. Әле моңа безнең гомумән Сапар районында мондый бәйрәмнәр булганы юк иде. Алла бирсә, шушы бәйрәмне карап кайтканнан соң лесхозда, үзебездә Алла бирсә шушы бәйрәмне үткәрергә дип торам. Дөрестән дә безнең Уяз авылында, мәктәп урамында Галиуллиннар капка төбендә бик күңелле, бик үзенчәлекле, милли капка төбендә очрашу бәйрәме бара. Шулай бит? Бик күңелле бәйрәм. Безне хөрмәт итеп, тирә-юньнән авылдашлар, кунаклар бик күп кайтканнар. Бу бәйрәмнәр дәвамлы булсын ие. Нишәтәбез? Җырлатабыз. Менә безнең авылдашларыбыз күрсәткән шушы милли йоланы балалар да күреп үссеннәр һәм барыбыз да сәламәт булып, киләсе елларда да шушындый бәйрәмнәрне капка төпләрендә уздырырга язсын. Без әкренләп кенә үзешчән сәнгатькә тартылдык. Менә миңа ул вакытта 10 яшьләр булгандыр инде. Менә безнең шушы коллектив, Аллага шөкер, бөтенебездә исән саулар. Әлегә хәтле бик матур итеп, Хәмәйрә апайның киңәшләрен тыңлап, фикерләрен ишетеп, аның белән киңәшләшеп, бүгенге көндә дәген бик матур итеп, иҗат итеп, матур итеп яшәп ятабыз. Минафат абыйга тоже бик зур итеп рәхмәт. Минафат абый ул клубта һәрвакыт тәртипне саклады. Бик матур итеп менә гаиләләр кордылар, балалар үстерделәр, үзләре шикелле тәрбияле. Бөтенесе рәхмәт аларга, менә бүген кичәне дә аларга бу инде мәшәкать булды, күңелле мәшәкать ул. Аларның барлык семья членнарына барыбызның исемнән зур рәхмәт әйтик әле. Тәрбияле гаиләдә үскәнгә безнең энҗе гел яхшылык эшләп тора, бигрәк самими инде. Килен булып төшкәнеңә үтсә дә хайран еллар. Хак Тәгалә үзе язган сиңа бәхетле юллар. Килгән гаиләңдә сине яраталар, зурлыйлар. Энҗе белән иләр якты, безнең кояш ул диләр. Кайлардан тап булды сиңа бу киң күңелле ирек. Bir kişini ayırmışa kıla ol gel igelik. Balalarınız da sizin özünüz çok şefkatli, eni terbiyesi, bulunuz gel rahmetli. Encinin de tuğan günü fakta kilip 45. Rahmet sana bizlerini de görüp birgenin bir iş. Özünüzge meni bilen koytsun bu izgilikler. Biz biz şen köngülden par kanat tigizlikler. Умырзая фольклор ансамбле әгъзалары бик матур итеп җырлыйлар. Мәзәкләр сөйлиләр, шигырьләр укыйлар, гомумән күңелле ял итәләр. Алар янәшәсендә 5 баянчы. Бер авылда 5 баянчы булу бу бик зур бәхет эше. Авылларда бит хәзер гармончыларны чыра яндырып та табып булмый. Бу яктан ылъязылар бик бәхетле. Ылъяз авыл мәдәният йорты җитәкчесе Раилә Закирова үз дигәненә ирешә торган кеше. Халык белән уртак тел табып, кызыклы, матур кичәләр, бәйрәмнәр үткәрә ул. Алга таба иң ире бәрәңге конкурсы оештырырга уйлыйбыз ди. Кичке иңгердә авыл өстенә җыр агыла. Бәхет, шатлык җыры ул. Hey!
Hürmetli televizor караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшырубызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Җәйнең соңгы ае яхшы хәбәрләр генә алып килсен.